إن الحمد لله إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين Барча мактаулар, данлаулар Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә генә тиешле. Без Аны гына мактыйбыз, Аннан гына ярдәм сорыйбыз, Аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә генә сыенабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем адаштырмас. Кемне адаштырса, аны һичбер кем туры юлга күндерә алмас. Шаһитлык бирәм, Аллаһтан башка һичбер иләһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк, ялгыз Ул, Аның тиңдәше юк. Һәм шаһитлык бирәм, Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм Аның колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйт якыннарына, сәхабәләренә, тәбигыйннәргә һәм аларның юлын дәвам итүче барча мөэмин-мөселманнарга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм мәгъфирәте булса иде. Бүген сүзебез гафләт турында булачак. Гафләт дигән сүз безнең көндәлек сөйләшүдә кулланыла. Ләкин менә шушы сүз нәрсәне аңлата соң? Ничек моны аңларга була? Бу сорауга шундый җавап бирергә була. Гафләт ул Аллаһ Тәгалә биргән чикле һәм кыска гомерне бушка уздыру, файдасыз, кирәксез эшләр белән шөгыльләнү. Гафләт агачының җимешләре кешене бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетсез итә. Гафләт, ул рухи авыру. Һәм Аллаһ Тәгалә инде кешеләргә Коръәндә инде хәбәр иткән, аның куркыныч авыру булганын. Шулай итеп, гафләт ул ахирәтне онытып, тулысынча дөньяга бирелеп яшәүдән гыйбарәт. Әгәр дә кеше гафләт белән чирләсә, ул акылы була торып, ни өчен тууын, яшәвен белмәячәк. Дөньяның асыл мәгънәсен күзе була торып күрмәячәк, колагы була торып ишетмәячәк. Шул сәбәпле ул хайваннан бер нәрсәсе белән дә аерылмаячак, хәтта аннан начаррак та, түбәнрәк тә дәрәҗәдә дәрәҗәгә төшәргә мөмкин. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Вә ләкад зәрәнә лиҗәһәннәмә кәсиран минәл җинни вәл инс. Ләһум кулубун лә йәфкаһуна биһа, вә ләһум әгъюнун лә юбсируна биһа, вә ләһум аданун лә йәсмәгуна биһа, улаика кәл әнъами бәл һум адалл, улаика һумул гафилун. Аллаһ Тәгалә әйтә, Дөреслектә, без җәһәннәмгә бара торган бик күп җеннәрне һәм кешеләрне барлыкка китердек. Аларның йөрәкләре бар, аның ярдәмендә алар хакыйкатьне күрмиләр, хакыйкатьне аңламыйлар. Аларның күзләре бар, аның ярдәмендә хакыйкатьне күрмиләр. Аларның колаклары бар, һәм алар аның ярдәмендә хакыйкатьне ишетмиләр. Ул кешеләр хайваннар кебек. Киресенчә, алар хайваннан хайванга караганда да адашканрак. Менә шул ул инде гафилләр дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни белә торып, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга кирәк икәнен белә торып, кеше инде аны калдыра икән, эшләми икән, ул инде менә шушы гафләттә булучы гафил кешеләрдән булачак. Гафләт чире Гафләт чире белән чирләгән кеше инде ул бөтен көчен дә бу дөнья өчен куячак. Ул Аллаһ ризалыгына, аның рәхмәтенә, җәннәткә алып баручы гамәлләргә игътибар итми. Аның әлеге гамәлләр аның исен исенә, ягъни исе китми ул әйберләргә. Бу кеше дөньяда үзенә алтын сарай төзи, ә ахирәттә җәһәннәмдә утлы чокыр казый. Андый кеше гөнаһлар кылырга, бозык гамәлләр эшләргә куркмый. Киресенчә, ул аларны эшләп, ләззәт таба. Гафләттә яшәүче кеше. авырлык килгәндә Аллаһны искә төшерә, рәхәт чакта аны оныта. Әгәр дә кеше гафләттә яшәп һәм гафләт белән үлеп китсә, аның урыны җәһәннәм булырга мөмкин. Шуңа күрә гафләттән уянырга кирәк һәм инде Аллаһ Тәгаләне истә тотып, аңа гыйбадәт кылып яшәргә кирәк. Кеше ни өчен менә шушы гафләткә төшә, ни өчен гафләттә яши? Моның төп сәбәбе бу дөньяны чиктән тыш яратуга бәйле. Дөньяны ярату бөтен ялгышуларның башы булып тора. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, Йәгъләмүнә заһиран минәл хәятид дөнья вә һум анил ахирәти һум гафилун. Алар дөнья тормышының тышкы ягын беләләр, ә ахирәткә караган карата алар инде гафилләр дип Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә. Ахирәткә карата гафил кешеләр дөньяны өстен күреп, ислам динен, ислам хөкемнәрен белмәүче кешеләр. Алар кыямәт көндә көнендә Аллаһ каршына хисап бирүгә әзерләнмиләр. Чөнки кыямәт көне, җәннәт һәм җәһәннәм турында бер нәрсә дә белмиләр һәм белергә дә теләмиләр. Бу кешеләр дөнья тормышын тышкы ягы бик яхшы беләләр, ә ахирәткә килгәндә алар бернинди дә гыйлемнәре юк. Ягъни бу дөньядагы эшләрен бөтенесен дә тормыш алып бару, акча эшләү, җир эшкәртү, башка да мәсьәләләр бөтенесен яхшы белә, ләкин инде ахирәт турында бер нәрсә дә белмиләр. Хәсән әл-Басри рахимаһуллаһ әйткән, Аллаһ белән ант итәм, аларның берсе дирхәмне тырнак өстенә тырнак өстенә каплап, аның авырлыгын әйтер, әйтеп бирә ала, ди. Ә үзе намаз да укый белми, дип әйтә. Менә гафләттә булган кеше ул инде менә шушы дөнья эшләрендә бик оста, бөтенесен белә, эшли ала, Ә инде ахирәткә килгәндә, ахирәт гыйлемнәре, ахирәт гамәлләренә килгәндә, ул аларны ләки яки белми, ләки яки аны белергә дә теләми. Аларны оныта. Һәм гафләттә кеше, кеше, ягъни ни өчен гафләттә яши һәм шуның сәбәпләре бар. Һәм иң беренче сәбәбе, гафләттә яшәүнең сәбәбе, ул Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Тәгаләнең үзен, аның исем-сыйфатларын һәм ислам динен белмәү. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, Фәгъләм әннәһү лә иләһә илляллаһу вәстәгъфир лизәмбикә вә лилмүмининә вәл мүминәт, валлаһу йәгъләмү мутәкалләбәкүм вә мәсвәкүм. Бел, дөреслектә Аннан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк. Һәм мөэмин ирләргә һәм хатыннар өчен һәм хатыннарга Аллаһтан гафу итүне сора, Аллаһ сезнең көндезге һәм төнлә нәрсә эшләгәнегезне белә, ди. Ягъни бу аятьтә Аллаһ Тәгалә кешегә инде турыдан-туры әйтә, бөек, кодрәтле Зат, ягъни Аллаһ Тәгалә бар икәнен өйрәнергә куша. Һәм моңа иң беренче чиратта Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, әмма аның берлеген, аның бөек зат булуына ишарә, әмма менә шушы әйберләрне өйрәнергә кирәк икәнен безгә бу аять күрсәтә. Һәм шулай ук аның исем-сыйфатларын, аның мәгънәләрен өйрәнү дә керә. Бер хәдистә Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Дөреслектә Аллаһ Тәгаләнең йөздән, ягъни бердән кала 100 исеме бар, ягъни 99 исеме бар, кем аларны санаса, җәннәткә керә дигән. Һәм бу хәдисне аңлатучы галимнәр болай дип әйтә, кем аны аларны санаса дигән сүз, ул инде Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен теге ятлап кына чыгу түгел, ә аларның мәгънәләрен аңлап, алар белән гамәл кылу. Һәм ул нәрсәгә дүрт нәрсә керә, ничек без Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен саныйбыз һәм шушы санау сәбәпле җәннәткә керә алабыз. Аның беренчесе, Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен ятлау. Ягъни коры ятлау гына булмый әмма, ул аның бер өлеше генә. Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен санауның санауның бер өлеше ул Аллаһ Тәгаләнең 99 исемен ятлау. Икенчесе, ул аның мәгънәләрен өйрәнү. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең һәрбер исеме нәрсә аңлатканын өйрәнү. Һәм өченчесе, ул исемнәр нигезендә гамәл кылу. Һәм дүртенчесе, шушы исемнәрне кулланып, инде дога кылганда Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү. Әгәр менә шушы дүрт әйбер үтәлсә, кеше Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен санаган була. Һәм алдагы әйтелгән хәдистәгечә, кем аларны санаса, ягъни аларны ятлап, мәгънәләрен өйрәнеп, шушы исемнәрнең мәгънәләрен аңлаганнан соң, аның белән гамәл кылып, әйме, һәм инде дога кылганда да аларны кулланса, иншалла, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән җәннәткә керәчәк. Икенче сәбәп гафләттә булуның ул кешенең гөнаһ эшләве, гөнаһ кылуы. Ягъни кеше гөнаһ эшләп, шушы гөнаһ белән инде ләззәтләнә, үзенә рәхәтлек таба. Мәсәлән, булсын хәмер эчү, тәмәке тарту, зина кылу һәм башка гөнаһлар. Кеше аларны эшләү сәбәпле инде Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылудан ерагая. Һәм инде менә шушы гөнаһлар сәбәпле аның күңеленә, әйтик, шундый караңгылык керә һәм күбрәк кылган саен менә шушы караңгылык, кара нәрсә аның йөрәген каплый. Һәм инде ул ахирәт турында гомумән уйламый башлый һәм инде шул сәбәпле гафләткә төшә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, Иза тутла алейхи аятуна кала асатирул әүвәлин, кәллә бәл рана аля кулубихим ма кану яксибун, кәллә иннәһум ан раббихим яумәизин ләмәхҗубун. Сумма иннәһум ләсалул җәхим. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр ди аларга безнең аятларыбыз, әгәр ди аңа, шушы кешегә безнең аятларыбыз укылса, ул әйтә ди, бу элеккеләр, элекке халыкларның әкиятләре ди. Ләкин юк, ул элекке халыкларның әкиятләре түгел, алар аны аңламый, чөнки аларның йөрәкләрен даими рәвештә кылган гөнаһлары каплады. Дөреслектә, ул көнне алар Раббыларын күрмәячәкләр, аларны, алар белән Раббылары арасында киртә булачак. Соңыннан алар, җәһәннәмгә кереп, анда яначаклар. Ягъни Хасан әл-Басри рахимаһуллаһ әйткән, йөрәкне каплау дигән сүз ул йөрәк сукырайганчы гөнаһ кылып, ягъни гөнаһка батып һәм менә шушы рәвештә яшәү һәм шушы рәвештә үлү. Ягъни кеше гөнаһ кылса, инде менә шушы аның йөрәге гөнаһлар белән каплана һәм инде ул ахирәтне, Аллаһ Тәгаләне зикер итүне, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылуны онытачак. Һәм өченче сәбәп, инде ул гафил дуслар белән аралашу. Әгәр кеше инде гафил кешеләр белән аралашса, инде алар кебек булачак, аларга иярәчәк. Һәм инде диннән ерак булган кешеләр белән аралашып, ул инде гомерен шушы гафләткә, гафләткә батып, уздырачак. Шушы дуслары белән йөриячәк. Ягъни Аллаһ Тәгалә Коръәндә гафил дуслар белән йөрүчеләр җәһәннәмгә керергә мөмкиннәр. Аның турында Аллаһ Тәгалә әйтә, ягъни гафиллектә булган дуслар белән йөреп һәм яңадан инде шушы гафиллектән чыга алмыйча үлеп киткән кешеләр турында Аллаһ Тәгалә әйткән, Йә вәйләтә ләйтәни ләм әттәхиз фуләнән халилә, ләкад адалләни ганиззикри бәгъдә из җаәни, вә кәнәш-шәйтану лил-инсани хазулә. Ул кеше әйтер ди, Йә вәйләтә, нинди кайгы миңа! Әгәр дә мин фәләнне дус итеп алмаган булсамчы, дип әйтер. Ул, ди, мине адаштырды, миңа зекер килгәннән соң, ягъни Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә турында миңа хәбәр килгәннән соң, Ул мине адаштырды, ди. Һәм әйтә, Аллаһ Тәгалә, "Ва кана шайтану лил инсани хазула". Шайтан кешене дөрес юлдан адаштыручы булды, ди. Дөрес юлдан тайпылдыручы зат булды, дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни шушы гафил дуслар белән йөреп, инде кеше Аллаһ Тәгаләне оныта һәм инде шуның нәтиҗәсендә ахирәттә ул инде үкенәчәк. Шуңа күрә инде дуслар булганда да аларның, әйтик, динле булуына карарга кирәк. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, кеше дустының динендә дип. Ягъни кеше, кешенең дусты нинди булса, аның дине дә шундый булачак, кеше дә шундый булачак. Шуңа күрә дуслар сайлаганда тәкъвалы булган, Аллаһны зикер итә торган, гыйлем ала торган, гыйлемгә омтыла торган кешеләр булса, бу безгә инде бу дөньябыз өчен һәм ахирәтебез өчен файдалы булачак. Һәм дүртенче сәбәп, ул инде озак яшәүгә өметләнү. Кешегә инде күпме генә яшәсә дә, ул инде билгеле бер көн әҗәле билгеләнгән. Һәм гафил кеше инде менә шушы нәрсәне оныта һәм инде яшь булсынмы ул, олы яшьтә булсынмы, миңа әле үлергә иртә дип уйлый һәм инде гыйбадәт кылырга кирәк дигән вакытта алар инде әйтәләр, әйтик, пенсиягә чыккач, мәсәлән, яки инде буш вакыт булгач, яки берәр эшне бетергәч дип соңга калдыралар. Ләкин шулай итеп аларның гомере намазсыз, уразасыз, динсез үтәчәк, үтә һәм алар аны сизмичә кала һәм ахирәттә инде менә шушы гафләттә үлү сәбәпле инде җәһәннәмгә эләгергә мөмкиннәр. Шуңа күрә бу дөньяга, ягъни кеше күңелен багламаска тиеш, өметләнмәскә тиеш бу дөньяга, чөнки бу дөнья бетәчәк. Һәм һәр көнне, һәр мизгелне без инде соңгысын эшләгән кебек, соңгысын кулланган кебек кулланырга тиешлебез. Чөнки бәлки без Менә шушы намаздан чыккан вакытта үлеп китербез, яки бүген кичкә үлербез, без анысын әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә һәрбер гамәлне без инде җиренә җиткереп үтәсәк, иншалла, гафләт чиреннән ерак булырбыз һәм инде бу дөньяда да, ахирәттә дә Аллаһ Тәгаләне зикер итүчеләрдән, Аллаһ Тәгаләне истә тотучылардан булырбыз һәм инде бу дөньяда да, ахирәттә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә һәм мәгъфирәтенә ирешербез. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да гафләт чиреннән арынырга, аннан ерак булырга насыйп итсә иде, кирәкле файдалы гыйлемнәр алып, шушы гыйлемнәр белән гамәл кылырга насыйп кылса иде. Ва акулу каули һада ва астагфируллаһа ли ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин иннәһу һувал гафурур рахим әл-җаввадул кәрим әс-сәмиуд дуа. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وارفع راية الإسلام فوق كل شعار ووفق ولاة الأمور إلى ما تحب وترضى يا رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأقيموا الصلاة.